Bismillahirrahmanirrahim. Mihirban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. İhtibarınızga büyük İslam tağlimatına hem milli medeniyetimizge bağışlangan dini içtimai tapşırığımızın bugünkü çıkarılışın takdim etimiz. Ne kadar şatlıktır ki bizge cemaat Ufa baş kalabızının medeni turmuşunda kürkem bir vakıga. Ufa baş kalabızda Vafa isimli işgüvarlık hem medeniyet merkezinin binasında anın kitaphanası açıldı. Ayı bu kırış hılıklı zamanda nindigine caysızlıklar kiyse de halkımızın ruhu kan tartışı üstünürek gelip çıktı. Mına bugünkü medeniyet merkezimizin buluğu şunun kürkem kürünüşüdür. Bugün siz halkımızın ziyalları, anın aksakalları, millet pervezlerinin münasebet ile fikirlerin işte şeksiz. Hayırlı saatte, izgin niyette bulsun tuğanlar. Mene min şotlana bu binaga kelip girdim. Siz bir şotlansanız min ikilete şotlandım. Çünkü bu binaga Vafa Business üzeri dip yazılgan. Min vafin olarak özümün babamını ismin mengeleştiriu için ikilete şotlanıp kelip girdim. Zor rahmet. Әйе, Vafa бизнес үзәге һәм милли китапхана ачылу бирегә зур кунакларны җыйды. Алар арасында бөтен дөнья Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова да бар иде. Әлеге изге эшне хуплап, ул булай диде. Bu nindi үзәк микән дип киләбез бөтенебездә. Һәрберебезнең алдында зур сорау. Анда килеп кергәч, гомуми үзебезне мөхиткә эләккәч, без инде барлык ихласлык белән Лүтсия ханымга карап, "Афәрин Лүтсия ханым" дип әйтергә тулы хукуклы шәхесләр булып әвереләбез. Чынлап та, "Афәрин Лүтсия ханым". Әйе, изге эш куарлыкны милли мәдәнияткә, сәнгатькә, әдәбияткә, хезмәткә кыю җигүче Ак Калфак оешмасының Башкортстан бүлеге җитәкчесе Лүтсия ханым Вафина бүген илаһи саваплы гамәл кылды. Үзебезнең милләтне саклап калыр өчен менә шундый китапханалар төзү бик кирәк. Монда килгән һәрбер кеше шатлана. Минем өчен дә бу зур шатлык. Уйлыймын инде мәктәп балалары килерләр, экскурсияга килерләр, авыллардан, районнардан килерләр. Без аларга монда чаралар үткәреп җибәрбез дип уйлыйбыз. Җәй җиреп, китаплар укытып, бүләк итеп китаплар. Планда тора инде Казан издательстволары белән, Казан магазиннары белән сөйләшеп, яңа китаплар алу, бәлкем сатуны да оештыру кирәк кешеләргә заявкалары буенча. Бу китапхананы мин күбрәк балалар, студентлар, яшьләр өчен дибрәк әзерләдем. Гаиләләре белән килеп, чәй эчеп, сөйләшеп утырсалар, бу гаиләне дә дуслаштыра, туганлаштыра, белемне дә арттыра. Минемчә, бу кирәк әйбер. Яңадан без монда бу китапханәдә галерея ачтык бит инде. Шушы галереяны да, шушы китапхана оештырачак. Бүгенге көндә монда әле Шәйхетдинов Вәкил Гелимович, Башкортстанның атказанган рәссамы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесенең күргәзмәсе. Яңадан монда фото күргәзмәләр булачак, балалар рәсемнәре күргәзмәләре булачак. Танышы клубы ачтык шушы библиотека нигезендә. Монда инде теләгән кеше килеп, үзенең турында әйтеп, үзенә ниндирәк кәләш сайларга уйлаган әйтеп, без аңа шунда ярдәм итәргә дигән уй бар инде. Бу җыелган заявлениелар буенча без дәресләр үткәрәчәкбез. Һәрбер дәрестә гаилә законы, семейный закон, дини законнар, туган тел турында җыр, бишек җырларын өйрәтү һәм шушындый үзебезнең милләтнең онтыла барган гореф-гадәтләрен өйрәнү булачак.
Milli Kitapxana ашу бәйрәмендә Сәхип Жамал Татар хатын-кызлары оешмасының шәрәфле рәисе Динә Мырзакаева, шагыйрә Дилә Булгакова, шагыйрь Мөнир Вафин, Берлек оешмасы җитәкчесе Нәфисә Акшурина да үз хисләре белән уртаклашты. Мен әйттем бит сезнең икмәк исе килә кулларыгыздан. Люция ханым, зур рәхмәт. Кем китапны сөя, китап сине сөяр һәм үзенең сирен ачыр диләр бит. Әлхәмдулилlah, менә шунда килербез кунакларыбыз белән. Совет замандарында безгә дәүләт ярдәм итеп торды. Китапханасы белән дә, башка яктан да менә бүгенге килеп эшкуарлык, игенәчелек, меценатлык әкренә барлыкка килеп бара. Һәм менә бу өлкәдә хатын-кызлар арасында мин иң беренче итеп Люция Вафинаны атар идем. Һәм менә аның шушы нәкъ менә изге эшләре, шушы безнең киләчәк өчен, милләт үсеше өчен мин моның бик зур урынын билгелим. Мәгълүм булуынча, апрель айында Бөек Тукайыбызның 130 еллыгын билгелибез. Шуның айда менә бу сарайда, бу бинада мин менә дигән чара үткәрү, китап галиҗәнәпләре дигән бәйрәм үткәрә алабыз. Һәрберебез өйдәге китапханәләренә килә, язучылар килә, авторлар белән китап бирә. Менә шундый зур күркәм чара үткәрәбез дип өмет итәм. Монда килгән татар бүтән үзенең туган сорауларына җавап алып китә алсын иде. Монда инде китаплардан башка газет, журналлар, үзебезнең музыкабыз, милли музыкасы тупланган дискалар, музыкаль язмалар булсын, төрле белешмә китаплар булсын. Чөнки андый әле бүтән шушы татарның бүтән мәдәният туплаган әле бездә Уфада андый китапханада андый үзәктә юк. Менә киләчәктә шушы дәрәҗәгә кадәр күтәрелсә, шушы бина без бик тә шат булыр идек. Һәм шуны көтәбез дә. Бүген килеп, ялкынлы йөрәкле, милләтпәрвәр зат Люция Явир кызының яңа мәдәният ушагы, гыйлем ушагы, мәгърифәт ушагы ачу тантанасында катнашабыз. Китап турында әлбәттә ул күп сөйләргә мөмкин. Әйтелде, менә аның мөгъҗизә икәне әйтелде, гыйлем чыганагы икәне әйтелде. Һәм мин шуларга эштәп бер генә сүз әйтеп китәсем килә. Китап ул яна вакыт машинасы да. Бүгенге көндә менә безнең милләттәшләребез әгәр инде Хәсән Туфан белән, хәтта ки Тукайның үзе белән сөйләшергә теләсә, үзе белән аралашырга теләсә, шушы Люция ханым ачкан китапханага килә һәм мөрәҗәгать итә. Рәхмәт сезгә, Люция ханым, шушындый изгелекле, матур эшегез өчен. Иманлы күңелегез өчен, исәнлектә, иминлектә шушы китапханага эшләргә язсын. Бу Ифәк юлы дигән рәсемне мин бик шатланып кабул иттем. Менә эшләп аны башкаруны Люция Бирона әйткәннән соң. Ифәк юлын сайлап алдык ни өчен? Ана бу эшкуарлар бүлмәсендә Ифәк юлын күрсәтү безнең өчен бер никадәр элекке вакыттан ук безнең мусульманнарның аралашып яшәгәнен берүбез буенча Ифәк юлында катнашкан илләр, дәүләт, шәһәрләр, алар 60-тан 67-дән артыклар. Алар бер-берсе белән товар алышып кына түгел, алар бер-берсе белән аралашып, гореф-гадәтләрен өйрәнеп бер-берсеннән яшәгәннәр. Берүбез Ифәк юлы башланган битендә беренче Кытай җиреннән, аның Синь-Ан дигән борынгы баш каласыннан, ул баш каласының сүрәте сакланып калмаган. Шуның өчен мин монда иң башта бу рәсемдә күрсәттем Кытай стенасын. Аннан соң анда килгән Ифәк юлының караваны уң яктан сул якка таба бара. Уң яктан сул якка таба барып, уртада әйләнеп, диңгезләрне, шүлләрне үтеп, уртада әйләнеп, сул якка чыгып китә. Буның минем ният нәрсә кидә булды? Безгә күрсәтү кирәк булды. Элекке вакытта мусульман илләрендә язу, гарәп язуы булган. Моны да шул гарәп язуы кебек күрсәтеп, шулай күрсәтергә булды. Анысы беренче булса, икенчесе инде бу безнең тормышның спираль формасында дәвам итүен күрсәтелә. Бу да менә шулай итеп уртада әйләнеп, сул якка чыгып спираль формасын ала. Монда инде шүлләрне, диңгезләрне кисеп гарәп илләренә барып җиткәнче бу караван үтәләр, Истанбулны үтәләр, аннан соң шүлләрдән
үтә аларның битендә алларыннан барганнар, атка атланган, аларның алып баручы, саклап йөрүче сакчылары, алар алдан ук барып, карап йөргәннәр бу якка, бу тарафка хәрәкәт итәргә буламы, анда яшәп буламы, әгәр дә анда куе була икән ул чөлдә, алар шул якка барганнар, куе булмай икән, алар кире әйләнеп кайтканнар, шуның өчен аларның ниләрен, юлларын бер ничектә алдан кая барасыларын белеп булмаган. Шуның өчен мин монда да күрсәттем, инде алар шулай урап, менә безнең Рәсәй, Казан җирләрен үтеп, яңадан китеп Бухарага, Бухарадан соң алар яңадан бәлки әйләнеп кайтканнардыр Болгар җирләренә, Болгар җирләреннән соң ана тигендә еракта күрсәтик, гарәп юл җирләрендә үтеп йөргәннәре күрсәтелгән. Бу инде бу бинаны бизәп тора торган бер зур рәсем булачак. Бу бинаның нинди эшлектә, нинди шөгыльдә булганын да күрсәтеп торачак. Бу бинада эшләүчеләрнең нинди юнәлештә булганын күрсәтеп торачак дигән фикердәмен. Вафа бизнес үзәге һәм милли китапхана милләтебезнең рухи мәркәзенә әвереләчәгенә шикләнмибез. Милли бәйрәм һәр вакыттагыча туган тел җыры белән тәмамланды.
Голам, жиһан теленнән. Көнгөрәнең тууы. Башта ана көнгөрәнең бүтәннәрдән бер нинди дә айырмасы юк иде. Барысы да ана көнгөрә үзенең кесәсен ялаудан билдәле булды. Ул шулай баласының дөньяга килүен көтте. Соңыннан баласы күренде. 50 килограммлык көнгөрә баласын бармак ұшы кадәр генә җиленгә төренгән бер шәкелдә күрергә мөмкин иде. Аз гына тырышлык белән аналык эшеннән чыкты. Моннан соң бик мәшәкатьле үрмәкләп йөрү эшләре башланды. Анасының кесәсендәге урман кебек кылларны уңга сулга актарып максатына иреште. Моның өчен аңа кузгалырлык көчле куллар бирелгән иде. Әмма максат кайда? Кайсы якта? Бала көнгөрә көч чыгарып хәрәкәт итүнең ничек кыен икәнен тойды, тырышты, гайрат итте. Ләкин ул күп нәрсәләрне әле күрмәде дә, сизмәде дә, белмәде дә. Үзенә бирелгән илһам белән бу дөньяда яшәү хокукы өчен көрәште. Үзеннән узын кыллар белән капланган кесәдә юл ярып алга үрмәкләде. Анасы исә аны ялап торды. Сабыем кипмәсен, харап булмасын дигән бер илһам бар иде ана йөрәгендә. Біраздан соң көнгөрә баласы теләгән җиренә барып җитте. Табарга тиешле нәрсәне тапты. Үзеннән дә зур булган имчәкнең берсенә ябышты. Ул тумас борын анасының җиленендәге угызлы сөт тулышып аны көтә иде. Көнгөрә баласы Раббысының рәхмәт хазинәсеннән килгән сөтне сыгына-сыгына суырды. Үсте, зурайды, һәм аның ихтияҗлары да үзгәрде әлбәттә. Шул ук вакытта ана көнгөрәнең сөт сыйфаты да үзгәрде. Ана көнгөрә исә баласын нәрсә белән сыйлаганын, тоендырганын белмәс иде. Ул үзенә генә илһам ителгән шәшләде һәм имшәкләрендә сөт җыелган сайын баласына бирде. Бала көнгөрә 6 ай дәвамында ана сөте белән тукланды. Имшәкләре меңнәрчә тапкыр тулышып бушадылар. Нәтиҗәдә баласы көнгөрәгә охшый башлады. Инде тышкы дөнья галәм җиһан белән танышу вакыты да килеп җитте. Киләчәк айларда ул тугайларда, акланнарда йөгерде. Әнисенең кесәсеннән дөньяны тамаша итте. Сез дә, хөрмәтле ихлас тапшыруын күрүчеләр, бу кесәдән хайран тамаша иттегез. Сөю тойгысы белән уратылган, мәрхәмәт белән бизәлгән, мәхәббәт белән җылытылган дөнья бу. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, имен яшәгез туганнар.